Шушы көннәрдә безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясе республиканың диния нәзарәте белән берлектә «Вәгазь» дип исемләнгән телевизион ачык конкурсын игълан итте. Аның максаты вәгазь жанрын популярлаштыру һәм татар телендә иң оста вәгазьчеләрне ачыклау. Конкурс шарты буенча без сезне, хөрмәтле телевизор караучылар, һәр җомга көнне вәгазь сөйләүчеләр белән таныштырып барырбыз. Бәйгедә ничек катнашырга? Бу турыда тулырак Мөршидә Җиһан таныштыра. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вәгазь телевизион ачык конкурсының нигезләмәсе белән безнең телерадио компанияның TRT-TV.ru сайтына кирип танышырга һәм гариза үрнәген йөкләп алырга мөмкин. Бүген нияткә багышланган вәгазьне Мөхәммәд Бикбаев сөйли. Хәерле сәгатьтә булсын. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Барлык мактауларыбыз, бүтән галәмне юктан бар итеп тәрбия кылучы Аллаһ Раббыбызга булсын. Һәм күңел түреләребездән чыккан салават шәрифләребез, бүтән галәмгә рәхмәт дип җибәрелгән Аллаһның хак илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына һәм аларга ярырга тырышкан, барча булган мөмин мөселман кардәшләребезгә дә булса иде. Мөхтәрәм газизен кардәшләрем, Адәм баласының бу дөньяга бар итүнең бер сәбәбе ул да булса Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Аллаһ Тәгалә үзенең Куръан-ы Кәримендә әйтә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун" ди. Мин кешеләрне һәм җиннәрне бары тик үземгә гыйбадәт кылсын өчен бар кылдым дип әйтә. Һәм инде шу вагазымда мин гыйбадәтнең асылы турында, гыйбадәтнең нигезе турында сөйләп китәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Иннамал аъмалу бинният" диде. Дөрестлектә бүтән гамәлләр ният белән билгеләнә. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Һәм кемнең һиҗрәте Аллаһ Тәгалә һәм пәйгамбәребезнең ризалыгы өчен булса, ул Аллаһ Тәгалә һәм пәйгамбәребезнең ризалыгы өчен булачак. ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Һәм кемнең һиҗрәте дөнья байлыгы яки хатын кызга өйләнү булса, ул нәрсә ниятләде, шуңа ирешәчәк дип әйтте. Шушы хадистың бер шархын сөйләп китәсем килә. Ибн Мас'уд радиллаһу анһу әйтә: Умму Кайс кабиләсендәге бер хатынга бер егет өйләнмәкче була. Һәм инде ул хатын Мәдинәдә тора торган була, ә бу егет Мәккәдә. Һәм инде шушы хатын шарт итеп куя: "Менә Мәдинәгә күченсән, мин сиңа кияүгә чыгам" ди. Һәм инде күбегез беләсез һиҗрәт вакыйгасын, кайчан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккәдән Мәдинәгә сахабаларга күченергә рөхсәт бирде. Һәм инде барлык сахабалар һиҗрәт кыла башладылар. Һәм инде шушы егет тәген башкалар белән һиҗрәт кылды. Вәләкин дәгән аның нияте Аллаһ ризалыгы өчен булмады, ә менә шушы хатын кызга өйләнү өчен булды. Һәм инде Пәйгамбәрбез шул сәбәпле әйтте: "Иннамал аъмалу бинният" диде. Дөрестлектә гамәлләр ният белән билгеләнә диде. Ягъни җәмәгать, чынлыкта бу хадис безнең динебезнең асылы булып тора. Һәм инде күпчелек безнең галимнәребез үзенең җыентыкларында, китап башында шушы хадисне куя торган булалар. Имам Бухари үзенең сахих җыентыгында иң башында шушы хадисне куя. Имам Науави үзенең күп җыентыкларының башына шушы хадисне куя торган була. Һәм инде Имам Шафии шулай рахимахуллаһ әйтә: "Бу хадис ди исламның 3тән бер өлешен алып тора" ди. Ягъни чыннан да җәмәгать, Кур'ан хуҗҗатун лак ау алейк булган шикелле, кыямәт көнне дәген безнең ниятебез безнең яклы яки безгә каршы булачак. Әгәр дәген без үзебезнең гамәл гыйбадәтләребезне Аллаһ ризалыгы өчен кылабыз икән, хәтта гади гамәл булсын. Әгәр дәген син йокы алдыннан ниятлисен икән, зикрләр кылып, тәһарәтләнеп ниятлисен икән: "И Раббым, менә мин йоклыйм, көч алам, тәһәҗҗүд намазына, иртәнге намазга торырга" дип шу ният белән ятасың икән, син һәр бер минут, һәр бер секунд өчен гыйбадәттән китәчәк. Яки башка мисал, әгәр дәген син ашарга утырасың икән, һәм инде бисмилла әйтеп, хәләл ризыкны кабасың икән һәм ниятлисен: "И Раббым, менә мин шу ризыкны ашап, көч алам, көч җыям һәм синең юлыңда тырышачакмын" дип шу ният белән ашыйсың икән, син һәр бер капкан ризык өчен әҗер алачаксың. Ягъни яки икенче, киресенчә, әгәр дәген без гамәл гыйбадәтләребезне кеше күрсен өчен, кеше мактасын өчен кылабыз икән, Аллаһ Тәгалә бер гамәл гыйбадәтебезне дә кабул итмәячәк.
Bir meşhur hadisini kiteresim kile. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Cehennemge en birinci atılışı kişiler, cehennemni yandırıp jiberuşi kişiler 3 kişi bulur dedi. Birinci kişini kiterirler. Allah Teala ul kişiden sorar: "Ey kılım, sen benim rizalığım için nindi gamel gıbret kıldın?" Hem ul kişi aytır: "Ey Rabbim, men bu dünyada ilim aldım, hem şu ilimni başkalarına tarattım" diyer. Yani en faziletli amel Peygamberimiz aytdı, sizning en hayırlınız kim Kur'an'ni öğrene hem başkalarına öğrete dedi. Walakin degan Allah Teala aytır, yok diyer. Sen şu ilimni hem Kur'an'ni öğrendin hem başkalarına tarattın, fakat sana galim deb aytsinlar için diyer. Seni maqtasınlar için diyer. Irgıtı kızanı cehennemge. İkinci kişini kitirirler. Ул кешедән Аллаһ Тәала шулай ук сорар: "Син минем ризалыгым өчен нинди гамәл гыйбадәт кылдың?" Һәм ул кеше әйтер: "И Раббым, син миңа байлык ниғмәтен бирдең, һәм мин шушы байлыкны башкаларга тараттым" дияр, фәкыйрьләргә тараттым дияр. Шулай ук иң фазилатлы гамәл Пәйгамбәрбез әйтте: "Кем дәгән кем мискинне ашата һәм киертә, Аллаһ аңа җәннәт вәгъдә бирә" диде. Валакин дәгән Аллаһ Тәала әйтер: "Юк" дияр. Син байлыкны фәкыйрьләргә тараттың, фақат сиңа юмар дип әйтсеннәр өчен, сине мактасыннар өчен дияр. Ыргытыгыз аны җәһәннәмгә. Üçüncü кешене китерерләр. Аллаһ Субхана ва Тааля аннан шулай ук сорар: "И кылым, син минем ризалыгым өчен нинди гамәл гыйбадәт кылдың?" Һәм ул кеше әйтер: "И Раббым, мин синең юлында көрәштем һәм шәһид булып үлдем" дияр. Ягъни шулай ук Пәйгамбәрбез әйтте, иң изге үлем ул шәһид үлеме диде. Валакин дәгән Аллаһ Тәала әйтер: "Юк" дияр. Син көрәштең һәм үлдең, фақат сиңа батыр дип әйтсеннәр өчен, сине мактасыннар өчен дияр. Минем ризалыгым өчен кылынмады ул. Ыргытыгыз аны җәһәннәмгә. Һәм аны шулай ук җәһәннәмгә атырлар. Ягъни мөхтәрәм кардәшләрем, әгәр дәгән без шушы кешеләрнең гамәл гыйбадәтләрен карасак, тышкы яктан алар иң фазилатлы гамәл белән шөгыльләнделәр. Гыйлем алып, гыйлемне тарату, байлыкны фәкыйрьләргә тарату, Аллаһ юлында көрәшү иң фазилатлы гамәл. Валакин дәгән аларның йөрәгендә кимчелек булуы сәбәпле, аларның ниятләре дөрес булмау сәбәпле Аллаһ Тәала бер гамәлен дә кабул итмәде. Һәм инде шуңа да мөхтәрәм кардәшләрем, һәр гамәл гыйбадәтебезне Аллаһ ризалыгы өчен кылып, һәм инде ахыргы урыннарыбызны җәннәт бакчаларында кылса иде. Шу вагызым белән иң беренчедән үземгә вагызланырга, аннары сезгә дә вагызланырга насыйп әйләсә иде.